Исәнмесез, кадерле дуслар. Юмор яратучы безнең постоянный тамашачыларыбыз. Сезнең каршыда Көлке дин тапшыруы. Бүгенге тапшыруның темасы, дуслар, һөнәрләр турында. Һөнәр инде ул безнең җәмгыятькә шул хәтле килеп кергән, без яшь кенә балалардан да, улым, кызым, үскәч кем буласың дип тәңкәләренә тиябез, шулай бит. Ә менә һөнәрләр турында Нәкый Сәнбәт менә болай дип язган. Миңа бик ошады ул әйтем. Һөнәрсезне дус тотма, аның белән юл чыкма. Ә менә хөрмәтле хатын-кызларыбыз болай дип әйтер иде: һөнәрсез ир аяклы чир. Без менә үзебезнең тамашаларда бик күп һөнәр турында уйнаган булды. Инде элекке заманнарда да уйнадык, хәзерге тамашаларда күрсәтәбез. Минем менә истә калганнардан, әйтик, 90 елларда куйган Забастовка исемле бик матур тозлы, борычлы тамашада без приемныйда, бер начальникның приемныйында ач утырган слесарь Галәветдинов ачлык игълан итә һәм шунда утыра. Ач булып утыра инде. Менә шушы слесарь аша без талон системасын, эшсезлекне, акчасызлыкны күрсәтә алдык дип уйлыйм мин. Карап китәбез. Яттым! Яттым! Yok üstüme! Ersen benim sıyıflı dolarına kırdın mı bunda priyomniga? Юк! Кем син? Ә син кем? Мин шушы заводның директоры. Гали Галиевич мени? Эй, yok! Яптым! Гали Галиевич мин ди! Кем? Мин сездә эшлим! Слесарь Галәветдинов! Галәви! Кем икәнеңне белерләр, милиция чакырам иртәнге сәгать 6-да приемныйда ятасың. Чакырма, Гали Галиевич! Нишләп эшләми что ли бу? Әһә! Эшләми, Гали Галиевич! Ха? Нишләп эшләми? Акча түләмәү сәбәпле телефонны өзделәр. Вообще, ут та юк, су да юк. Бер нәрсә юк, Гали Галиевич. Забастовка бөтен илдә. Ә? Мин отпускыда чагында шушы хәлләр булдымыни? Булды. Ә минем урынга калган Шәвәлиевич кая баш бухгалтер? Эй, ул баш бухгалтер Шәвәлиевичне әйтерим, Гали Галиевич. Башта безнең белән эчкен эчте. Безнең акчага. Аннан соң үз акчасына эчте качып, өч көн. Аннан соң вообще юкка чыкты. Иманын алам мин аның, о, иманын алам, карар. Бер ай курортка китте, миме? И шулар ала бөтен нәрсәне сүндереп шул. Үзләр бетергәннәр, юкка чыгарып. Син нәрсә сәбәпләсең приемныйда? Ә, менә, менә, Гали Галиевич, менә. Ничек головыешь? Качкырасың алай. Ачык белән, Гали Галиевич. Ни өчен? Ну, менә 6 ай инде хезмәт хакы алган юк, Гали Галиевич. Ничек? Ну, мин сиңа хезмәт хакы алмасам, он бирдемме? Он бирдегез, Гали Галиевич, 3 капчык. Ну, песок бирдемме? Песок 6 капчык алдым. Тушенка бирдемме? Тушенка 12 ящик. Хәтта тавык тушенкасы өләште. Тавык тушенкасы бер генә ящик эләкте. Ну, менә, Гали Галиевич, спальник булды инде хәзер. Залда йоклыйбыз. Зылҗан күрсәгем, ашарыңа булгач, ни пычагым ач утырасың монда, а? Акча кирәк. И, Гали Галиевич. Ну, бөтен ризыгың булган килеш нәрсәгә инде сиңа акчадан? Һа? Акча. Нәрсәгә акча? Ну, хатынга аштан алырга булса, кирәк бит инде, Гали Галиевич. Эй, дура! Хатынга аштан алам дип шушында ач утырасың бит, приемныйда. Эй, адәм ыстыра бу, гомердә хатын өчен бер нәрсә эшләмә. Менә ул хатын-кыз дигәннән, Гали Галиевич. Сез теге вакытта аванс бирдегез бит әле безгә. Күпме? 200 мең. Һа, бу, беләм, беләм, беләм. Менә без Саматов белән дуслар. Ну? Шуны менә 200 меңне алдык, Гали Галиевич. Карап торабыз менә 200 меңгә инде. Бу нишләтергә инде дип. Әйе. Квартплата түләсәң җитми 200 мең, Гали Галиевич. Җитми, хәзер юаптырдылар бит. Азык-төлек алам дисәң, аңа шул ике эшкә калган. Шулай, Гали Галиевич. Карап, карап тор. Бу тәйм, Гали Галиевич. Без аны эчеп бетердек. Дөрес. Дөрес, молодец, молодец. Мин дә шулай әйтәр идем. 200 мең инде акча мени бу. Ну? Әле җитмәде, Гали Галиевич. Ну? Саматов әйтә. Галәви, әйдә безгә кайтабыз. Мин бер комнаталы квартира алдым ди. Әле синең күргәнең юк, шуны да юарбыз һәм диван артында мин яшереп куйган бер җатым бар ди. Хей! Кайтып киттек, Гали Галиевич. Әй. Саматов белән кердек менә. Әйдә, әйдә, дуслар. та кердек. Вот, менә квартира, прихожий менә бу безнең ди. Бөтен прихожий әйбәт. Карап торам, прихожий. Ә менә бусы, менә бусы кухня ди. Кухняга кердек, Гали Галич. Нормальный кухня. Ә менә бусы ванный. Һәм туалет. Менә шунда ди, Гали Галич. Икесе бергә. Икесе бергә. Бәйтәм бигрәк әйбәт. Теләсә кая барасың юк, берсеннән берсенә сикереп китеп. Аннан соң алып керде, менә бусы безнең залда, йокы бүлмәсендә һәм кунаклар каршылап торган зал. Әйбәт. Менә күрәсеңме ди, менә монда кровать тора. Кровать тора, Гали Галич, күрәме? Кровать тора. Менә монда минем хатын ята ди, Гали Галич. Кроватта. Кроватта ята хатыным, чук әйтәм хатын. Әйбәт хатын. Ә менә монда юрган астыннан ике җылмаш аяк чыгып тора, күрәсеңме ди? Әйтәм, күрәм, күрәм, конечно, төштә торып, әйтәм, күрәм, күрәм. Менә бу җылмаш аяклар мин ди, Гали Галич. Һәм менә кроватның кырыена җылы да йокыга китте. Юк, син чего-то путаешь, Жан Кисәгов. Син бутама. Менә монда хатын ята бит инде. Монда ике аяк ята. Саматов монда ята. Бу ике аяк кемнеке соң? Менә мин аны, Гали Галич, үзем дә аңламадым. Икенче көнне Саматовтан сорадым. Саматов әйтә, син миңа әйтеп бир әле, әйтәм. Ничегрәк килеп чыкты соң инде? Бу иртәдән торган, айныган инде, хатын белән кереп алган да, бу кем дип әйтә. Хатын әйткән, синең ул алмаган акчаларыңны көтеп ятсаң, без күптән ачтан үләдек инде, бу безнең спонсор дигән Гали Галич. Шуннан Саматов әйткән хатына, син дип әйтә бит, идиот. Төреп яткыр аякларын, салкын тимәсен спонсорга дигән. Дөрес әйткән, акчалы кешене көн төреп яткырырга кирәк. Вот, акчалы кеше кадерле кеше ул. Молодец. Ярар, кара әле, аңа инде син миңа шул бик ошап киттең әле. Бездә эшлисең инде син, име? 13 ел эшлим. 13 ел бездә эшлисең. Мин бит кая белеп бетерим инде барысын да. Молодец, әйбәт кеше, яшәгәнсең, әй, машина эшли. Ну, син монда ачып тормай инде. Менә мин сиңа хәзер акча бирәм, име? Акча бирәм, ана да безнең завод каршында строй бар. Менә шунда кереп ашап чык. Мә, 20 мең сум акча сиңа, име? Бар, ашап чык, бар, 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 ачып торма, хатын. Дурак булма, хатын өчен ачып торма. Не? 20 мең акча инде ул. Бер ашарга җитә инде, бар, бар, бар. Не? Ул ашау дигәннән, Гали Галич, монда мине Саматов китереп куйды. Бригада. Юк, бик ябыкканың бит инде, кара әле. Бар ашап кер инде, бар инде. Юк, Гали Галич, булмый. Әгәр дә мәгәр ашасаң һәм шушы урыннан китсәң, мин сине кыйнап үтерәм диде. Лучше ачтан үләм мин, Гали Галич. Синең монда минем приемныйда утырганны берәр кеше беләме? Беләләр, Гали Галич. Кем белә инде? Голова белә. Радио белә. Телевидение киләчәк сәгать унга. Хәтта Мәскәүдән черный киләм дигән. Нинди черный? Мырдин. Син нәрсә, Черномырдин үзе киләме? Әле, телевидение киләме? Сәгать унга диделәр, Гали Галич. Әле, ничек диделәр фамилияне? Галәүтдинов. Галәүтдинов, кара, җан дисәң, ничә ай зарплата алмады? 6 ай. Хәзер мин теге Шәвәли Шалкашны табам. 7 айлык зарплатаны наличный кертеп бирә. Хәзер, дуслар, һөнәр турында бик күп мәзәкләр дә йөри. Менә бер истә калганын сөйлим әле сезгә. Бер бригадир үзенең бригадасын җыйган да, төзүчеләр инде, үзенең бригадасын җыйган да, нотык сөйли башлаган. Хөрмәтле хезмәттәшләр, значит, бүген без яңа объект башлыйбыз. Бу объектны төзегәндә карагыз аны, бер нәрсә урнаштан түгел, аңладыгызмы? Согласно проекту бөтен нәрсәне эшләп бетерергә кирәк, яхшылап. Чөнки бу объект безнең үзебезгә. Аңладыгызмы? Смотрите. Араларыннан бер каменщик әйтә. Кара әле, хөрмәтле бригадир, бу ниме соң? Бу объект безгә дисең, ә нинди объект ул, ә? Комфортлы, яхшы, шәп итеп төзелгән вытрезвитель булачак. Аңладыңмы, Сәлим? Дип җавап биргән ди. Ә менә без үзебезнең миниатюраларны уйнаганда, бигрәк тә һөнәр турында, безгә җайлы иде, чөнки һәр артист үзенең һөнәрен уйный торган иде. Рөстәм Рахманкул слесарь булып эшләгәч, ул кемне уйный? Чынлап та слесарьларны уйный иде инде. Гәүдәсе матур булгач, офицерлар, милицияләрне күп уйнады. Искәндәр әйтик, ул инде үзе торгаш булгач, сатучыларны бик матур итеп уйный инде. Ульяна Никандрова үзенең профессиясе, кешеләрен бик матур уйный иде. Ул бит инде культурада балалар белән эшләде инде. Шәмси Закирович безнең гомергә беләсез, чиновникларны, Гали Галиевичларны уйнады. Аннан соң инде миңа күчте ул Гали Галиевич. Шәмси Закирович дигәндә без аның белән истә калганнардан бик матур бер журналист дигән миниатюра уйнаган идек. Ул бер яшь журналист редактор белән район хуҗаларына ярарлык итеп мәкалә язалар. Һәм шунда килеп чыккан кызыкларны без сезнең белән хәзер карап китәбез. Мин сиңа бит нәрсә әйттем, фирмага бар дидем. Фирма турында яз дидем баш мәкаләне. Ну, бардым. Хуҗалар шуны көтә. Фирмага бардым мин. Ну, яздыңмы соң? Яздым. Ну, шуны укы. Инде коррупция укып утырасың миңа. Ай, Статья. Ну, Менә фирма бу. Так. Кадерле укучым, мин бүген үземнең репортажны фермадан алып барам. Үзегез беләсез, яз җитүгә фермада эшләр күбәя. Анда эшләүчеләрнең кышкы чордан котылганнарына сөенү зур. Сез аларның йөзләренә генә карагыз. Әнә бер яшь тёлка баскычтан төшеп килә. Боларны саву чоры, шашлык, диңгез буйларына алып бару чоры җиткән, мәсәлән. Әйе, карагыз әле, компьютер артында утырган яшь кызларның компьютер артына утырган читәкләре гел калмый. Шуларны күреп күңелләрем селкенде. Нәрсәң селкенде? Күңелләрем селкенде. Ну, матур алар, абый. Нинди фирмада булдың син, җан кисәгем? Нинди фирмада компьютер артында шәрә кызлар утыра? Ha? Ник? Фирма дип язылган Полифом Ойл. Ай, тумана! Мин бит сиңа сыер фирмасына Сухрауга бар дидем. Ай, энекәш, ай, энекәш, син бит мин аны тёлка төшеп килә диюгә аңладым инде, әйтәм бу. Дөрес җиргә бармаган. Абый, син фирмага бар дидем. Килеп укыдым, фирма дип язган. Фирма. Минем бер статья бар иде, абый, язсак. Нинди статья, коррупцияме? Юк. Нәрсә яздың? Ана теге статьядан әзрәк өлешен чыгардым инде. Ну, укы әле нәрсә? Районыбыз яхшы дип атала. Так, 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 ну. Ну? Безнең районда барда яхшы. Районда барда яхшы булгач, яхшы була барда. Менә мәсәлән безнең район алыйк. Анда барда яхшы безнең районда. Районда барда яхшы булгач, димәк барда яхшы була инде безнең районда. О! Безнең районда яхшылыкның чуты юк, чөнки барда яхшы районда. Районда яхшы дигәннән безнең районда да яхшы барда. Әйтик, авыл хуҗалыгы яхшы, кешеләре яхшы, эшчеләр, чиновниклар бар да яхшы булгач, безнең районда бар да яхшы була бит инде барда. Менә шулай итеп яхшы районда, яхшы район кешеләре яхшы гына яшәп яталар, яхшы барда. Вот, рәхмәт! Менә, вот, вот! Вот, молодец! Сезнең районда да, безнең районда да бар да яхшы булсын, дуслар. Олы яшьтә генә бер ханымнан сорыйлар икән. Гафу итегез, сезнең һөнәрегез нинди дигәннәр. Апаң әйткән, минем һөнәрем бик борынгы. Мин акчага йоклыйм дигән. Тегеләр инде. Сезнең яшьтәме? Мин охранник булып эшлим, белдегезме? Чынлап та, дуслар, борынгы һөнәрләр дә бик күп. Әйтик, игенче, тегүче, табиб һәм башкалар, башкалар. Болар һәр көне кирәк һөнәрләр, шулай бит. Ә безнең заманга килгән саен алар үзгәрә торды. Әйтик, журналист, менеджер, юрист. Менә алар барсы да инде хәзерге заман һөнәрләре. Алар арасында бик кызык һөнәрләр дә бар икән. Менә мин кайберләрен алдым һәм сезгә укып китәм. Әйтик, менә стрингер дигән һөнәр. Күбегезгә таныш түгелдер дип уйлыйм. Күп кенә кешеләр уйлап куйды, ахры бу хатын-кыз киеменә охшаган, шулай бит? Юк, бу сугыш барган җирдә журналист булып эшләүче кешеләр икән, стрингерлар. Ә менә кавист дигән һөнәр бар икән. Монда да сез уйлап куйгансыз, ковид чире белән шөгыльләнүче табиб дип, юк. Кавист ул винолар сатучы икән. Ну, ул былай прилавкадан саткан кебек түгел, ә матур итеп кая чыккан, ничек дип сата. Каптажист, бассейннар караучы, мацератор, сепаратор түгел, дуслар, бу хайван скелеты ясаучы кеше икән. Ә менә өр-яңа заманча һөнәрләрдә килеп чыккан өчпочмакаратор. Кем дип уйлыйсыз? Остановкада кычкырып өчпочмак сатучы икән. Мунча ягайзер. Ну, мунча яга. Менә кешеләр бит хәзер вакыты юк. Килә дә, син каядыр эшкә китәсең, килә дә, мунчаңны ягып китә. Мин үзем дә әле уйлап торам менә, пенсиягә чыксам, Алла бирсә, мунча ягайзер булып эшләргә исәп. Опыт бар. Шешәйдер. Бу аңлагансыздыр инде. Шешә җыючы теге, шешәне бетеп, шешә җыючы. Менә өр-яңа, яңа бер һөнәр, дуслар, докатник. Кем дип уйлыйсыз? Докатник ул кайдыр кунакка барып или мәҗлескә барып, бераз чеметкән шоферларны машинасын өйгә алып кайтып куючы трезвый кеше. Докатник. Монда күп кенә ханымнар уйлап куйгандыр инде машина йөртүче. Мин дә докатник булып эшлим микән дип. Исән сау йөрергә язсын барыгызда да рульдә. Салып түгел. Ә хәзер күрсәтәчәк һөнәр иясе булу өчен бик нык сабырлык кирәк. Чынлап та шулай микән? Карап китәбез, дуслар. Ничек, ничек туйдым хатын-кызны өйрәтеп, ә? Менә нормальный җегетне, менә нормальный мужикны шушы куллар белән җөрергә өйрәтер идем. Юк, сине генә түгел. Килмә монда, кит монда. Бу да булдымыни мужик? Мөмкинме? Әйе, мөкмин, утыр. Исәнмесез, иптәш инструктор. Исән. Ничек хәлләрегез? Сине күргәч бетте хәл. Мин төгәл вакытка килеп җиттем, соңга калмадым. Күрә. Менә әйт әле дөресен, дусларча гына. Син миңа 70-нче тапкыр киләсең. Сиңа башка инструкторлар юк мәллә? Ник син мине интектерәсең? Әйт әле, ник? Башка инструкторлар мине кыйный. Аннары мин сезгә ияләнеп беттем, сез мине аңлыйсыз. Бу нәрсәгә сиңа права, ә? Син бит җәяү йөргәндә дә метр саен абынасың. Бар кайтып кит, бар кайт әле, бар. Кумагыз инде, иптәш инструктор. Ну, правалы егетләргә кызлар күбрәк карый. Бәлкем мин дә берәрсе белән танышырмын. Кызлар машиналы җегетләргә карый. Синең машинаң бармы соң? Машина? Әйе. Юк. Ну, уенчыклар бар. Сиңа шул җиткән инде. Ну, иптәш инструктор, мин теорияне ятладым. Менә төнлә уятыгыз, бөтен юл кагыйдәләре, знакларын барысын мин сезгә сөйләп бирәм. Син ботаник, нәрсәгә ул теория, аны жарты халык белмәй. Практика кирәк, практика, аңладыңмы? Ну, практикага сезгә килдем, өйрәтегез мине. Ярар, башладык алайса. Башладык? Башлыйбыз, әйе. Кабызамы? Кабызасың, әйе. Мин за рулем! Мин юл патшасы, мин КамАЗда! Ралли Париж, Дакар, вперед! Булдымы? Хәзер кабызда кузгалды. Утырасың уйнап монда. Ну, мин өйдә беркем дә күрмәгәндә караватта үземне тренировать итәм шулай. Психологический тренинг. Интектергән икән караватны. Әйдә, башладык, ә? Безне өйрәттеләр, кузгалыр алдыннан башта сиденьены үзеңә таба. Димәк, шул сиденьега нормально тора бит, ә? Ярар. Так. Аннары көзгене карап. Тотынма көзгегә. Җәш чыраеңны күреп куркырсың. Әйдә, әйдә. Нейтральный дамы? Нейтральный да кабыз әле, ә? Кабызам. Ва, кабынды! Так, сцеплениега басабыз, беренче скоростька салабыз. Бер кул белән салырга кирәк, бер кул белән. Әкрен генә газга басабыз, шул ук вакытны Өйрәтмә, мин аны беләм. Әйдә, әйдә. Ва, кузгалды! Ура! Эй, дурак, рульне! Ремнегызны тагыгыз. Ага, тагам. Куркытты. Гафу итегез. Простите. Извините. Ник гафу үтенәсең син, ә? Язылып куелган бит инде, руль артында урод парады. Аны бөтенесе күрә, борчылма. Юк, алар бер аяк белән зебрага басканнар, мин юл кагыйдәләре буенча аларга уступать итәргә тиеш. Ничек туйдым шушылардан, ә? Иптәш инструктор, монда 80-гә җитә, икенче скоростька салыйммы? Сал инде, әйдә, сал икегә, газга бас, өчкә сал, алга кара, газга бас, дүрткә сал, газга бас, бишкә сал. Нинди кешесең син, ә? Нинди булдыксызсың син? Нинди мәхлуксың син, ә? Кемнәр тапты сине, әйт әле? Әни, әти. Син әле. Син нәрсә? Гомер буе минем белән җырга җыйнасыңмы, ә? Юк. Юлга кара, юлда көндә авария, юл гаепләрне гафу итми, бер тапкыр бәрелдең. И син юк, аңладыңмы? Юк син! Мин гомеремдә дә машинада йөрергә өйрәнә алмыйчакмын. Не? Артыграк китте инде, итмә, җылама инде. Булды, бәләкәч, кил әле монда. Кил әле. Булды, булды, булды. Булды, булды. Әйдә киттек, ә? Юк, мин бер кая да бармыйм, мин куркам. Булды, булды, әйдә, аякларын төшерәбез, әйдә, аякларын төшерәбез. Сез мине куркыттыгыз. Курыкма, син бит инде зур малай, әйдә. Әйдә, рульне тотабыз. Һә, без синең белән бррр барабыз, әй, бррр барабыз. Ә? Булдымы? Тынычландыңмы? Тынычландым. Кабызай сен дә утырасың! Давай! Әйдә, газга! Ох, әйбәт! Мин Шумахер! Син юл патшасы! Мин юл патшасы! Бөтен кызлар синеке булачак! Мин мужик! Син мужик! Мин бер кул белән дә йөртә алам, менә! Эй, эй, ашыкма, иртәрәк, иртәрәк. Вот, молодец! Нәрсә кычкыртасыз менә сезгә? Дөрес! Менә! Дөрес! Так, борылыштан кибеткә киләбез, яме, онытма. Керербез! А, вот, әйбәт, минем утырышым инде ул, минеке. Вот, әйбәт, так. Кибет! Сезгә кайсы отделга барыйм, иптәш инструктор? Килеп җиттек без хлебобулочныйга. Ой, иптәш инструктор, сез сайлый торыгыз, яме? Сезгә ак ипи кирәкме, кара ипиме? Хәзер сатучы да килер, охранник та. Ә мин, Син, мин, син. мин иртәгә дә килим, иптәш инструктор. Менә җәмәгать, карагыз әле, юлда кемнәр генә йөрми. Шуңа күрә юлда торучы ГАИ хезмәткәрләренә Аллаһы Тәгалә ярдәм бирсен һәм барыбызга да хәвеф, хәтәрсез йөрергә язсын. Әле менә искә төшеп китте бер мәзәк, дуслар. Минем бер якын дустым участковый булып эшләгәндә бик кызык хәл булды дип сөйләде. Кич белән өйгә кайтып барам ди, үзебезнең подъезддан тавыш ишетелә. Хатын-кыз кычкыра. Үтерәләр, суялар, үтерәләр, суялар. Мин тиз генә пистолетны алып атылып кердем подъездга ди. Беренче квартирдан Әсмабикәттиләрнең квартирыннан тавыш килә ди. Атылып кердем, ишекләрне тибеп кердем. Карасам, өй түрендә Әсмабикәттә җен үрләп утыра ди. Үзе эрли, үзе акыра ди. Үтерәләр, суялар, үтерәләр, суялар. Әсмабикәттә нигә акырасың? Кая кем суя, син нигә акырасың дигәч, менә энем 40 минут кычкырам инде. Чынлап үтерсәләр дә эт тә керми икән дип, җебен эрләп тик утыра ди акырып. Менә дуслар, без менә милицияләр турында да, офицерлар турында да уйлаган бар. Бик күп профессия, бик күп һөнәр ияләре турында миниатюралар уйнаган бар. Кайчакта кайберләренең түземлеге җитмичә килеп безгә ник безнең һөнәр ияләренә көләсез дип әйтүчеләр дә булды. Дөресен генә әйткәндә, без һөнәрнең үзеннән көлмибез, андагы эшләгән кешеләрдән дә көлмибез. Һәр һөнәр иясе арасында үзенең җитешсезлекләре, үзенең начар кешеләре була. Әйтик, ришвәт алучылар бармы? Бар. Ришвәт алмаучылар бармы? Бар. Яхшы артист бар, начар артист бар, шулай бит. Шуңа күрә, дуслар, теге күңелегезне төшермәгез. Дус булып яшик, үзебезнең җитешсезлекләрдән көлү, ул безнең милләтне, илебезне яшәтергә киресенчә ярдәм генә итә. Ә менә хәзер карасы безнең менә бу миниатюраны бик күп еллар элек, хәтерләсәгез, бик матур сериал бар иде. Улица разбитых фонарей. Менә шул сериалга без пародия ясадык. Майор Жукалис! Карагыз әле, иптәш Әкәлис, мин әйтәм монда. Жукалис. Жукалис. Мин әйтәм, иптәш Шәпәлис монда. Кем соң иде? Жукалис. Ар Шәпәлим мин сине. Абый, мин әйтәм. Hayır абый булыйм мин сиңа. Ник бажай дип әйтә алмыйм бит инде. Майор Жукалис. Ярар, бар әйтә алмыйм инде абый. Абый, мин әйтәм, монда сезгә менгенче аста бераз профилактика ясыйлар икән, име? Шулай, бездә шундый указание бар. Монда милициягә эләккән кешенең алгы теш төбеннән 15 грамм кан алышлы анализга. Менә сезнең теге наручников алды, на всякий случай берсен. Ул элек зубной поликлиникада эшләгән, остала ул. Калганын хуҗа ала диде. Так. Фамилия? Оныттым. Бикжәл Мөхәммәтов. Ничек Бикжәл Мөхәммәтов? Хатының Жәл Мөхәммәтова, син Бикжәл Мөхәммәтов менә. Бикжәл Мөхәммәтов. Икебез ике фамилиядә йөри. Аерышканда рәхәт судлашып йөрсез. Так, исемегез Искәндәр. Әйе. Кайчан тудың? Сугыштан соң. Ярар. 59 елгы дип куябыз. Так, 18 августта кайда булдыгыз, кем белә, ник? Мин иптәш Дөмбәлис 18 август. Абый мине 18 августта хатыным Рамилә ЖМ вокзалына китерде. Кайда? ЖМ. ЖДдыр ул. А, ЖД, Тимер, тимер юл вокзалы. Тимер, әйе, Тимер абый. Хәзер абый мине абый китерде дә, мине вагонга кертеп утыртты да, мин кереп утырдым вагонга. Так. И, Вагон кайсы юлда? По первой пути. По первой пути. По пути, әйе. И хатын бөтен булган нәрсәләрен булгап, менә шулай калды мине озатып. Ярар, яхшы озаткан икән. Әйе. Хәзер им абый барам, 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 барам. Башта бер багана уздык. Шуннан име иптәш Дөмбәлис, барам, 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 барам. Тагы бер багана уздык. Тизрәк барып булмый ул багана арасына. Кызулат ул поездыңа. Шуннан абый барам, барам, тагы бер багана уздык. Яхшылабрак карасам, абый, поезд артка таба бара. Ничек артка таба? Артка таба? Ә син кайда? Мин туалетта унитазда утыра торыйм. Ну, слушай, бәлки унитазга дөрес утырмаганыңдыр. Былай утырсаң бит арт алга барган була инде. Ну, жарты сәгать былай утырып карадым, жарты сәгать былай. Поезд артка бара, унитаз алга бара. Ай. Шуннан нәрсә? Шуннан абый, яхшылабрак башымны тыгып карасам, мине хатын иртәгә суелачак дигән сыерлар белән мяскомбинатка утыртып җибәргән. Суярга кых. Нинди мяскомбинат? Мяскомбинатка. Хәзер инде мин бит эшнең нәрсәдә икәнен аңладым, иптәш Шәпәле, симе? Сикереп төшеп тә калдым. Казан Аксубай поезд белән өйгә кайттым. Так. Шуннан да абыем хәзер кайтып керсәм, ишекне генә абый ачып җибәрүем булды. Өстәл өстендә бер шампан шәрабы белән ике бокал тора. Ничек ике бокал? Ике бокал да абый. Точно күрдеңме? Точно күрдем. Дурак түгел бит. Ә сез ханым миңа бер бокал турында сөйләп тордыгыз. Туктагыз әле, туктагыз. Мин һәрвакыт шулай ике бокал куям. Нәрсәгә? Үзегезгә генәме? Юк, берсе ирем истәлегенә. Ничек истәлегенә? Исән бит әле ул. Ә кая Каян беләм, бәлки ул үлеп кайтыр. О, алайса ипи белән тоз да куясың калган инде. Шуннан да абый хәзер бит инде минем өйдә икенче кешене табу әллә ни проблема түгел. Ничек инде? Соң минем өйдә шул бер җимерек карават, бүтән бер мебель дә юк бит. Бер мебель дә юк. Бер мебель дә юк. Әйе, Ник алмыйсызмыни? Тиз искерә, мин кайтканчы туза, мебель шуңа алмыйм. Хәзер дә абый, мин име әкрен генә кулын алдым да, шул карават астына тыгуым булды менә болай. Чамалап тык. И шуннан, иптәш Әкәлис, менә име, әкрен генә тартып чыгардым име, кулым ниндидер йомшак әйбергә эләкте. Всё, шуны әкрен, әкрен, карагыз, менә әкрен, әкрен менә шулай тартып чыгардым абый, име. Карасам, көрәк сабы кадәр генә пеләш башлы дуңгызга ошаган адәм заты. Аның абыемы ямьсезлекләре, аның ямьсезлекләре, ул даже сездән дә ямьсезрәк. Чамалап ач авызыңа. Әллә үзең бик матурмы? Шуннан абый карчыкка әйтәм, мин әйтәм, моның кайсы размерлары минекеннән артыгы соң, мин әйтәм. Нәрсәләренә кызыктым бу көрәк сабының, мин әйтәм. Шуннан абый тотындым тегене кыйнарга, әйме? Менә бәрәм, менә бәрәм, менә, менә. Әй кыйныйм, әй кыйныйм. Үзем кыйныйм, үзем жәллим шуны. Ник? Үземнең дә шундый ситуациядә калганым бар инде. Ат гуманист, а? Абыемы кыйнадым, кыйнадым име, хәлем бетте. Но минем бәхетемә каршы күрше Ринат килеп керде. Балконнан. Кайдан? Балконнан абый, молодец. Менә име, аңа рәхмәт яусын, син ди күпме совет семьясын бозып йөрисең дип. Менә ул кыйнады, менә ул тотынды кыйнарга, име? Өйдә өч урындык бар я абый, дәү абый, име? Опилкасы гына калды. Опилкасы гына. Димәк, безнең кеше. Шуннан име иптәш Дөмбәлис тегене кыйнады, кыйнады, кыйнады да, балконга алып чыкты да, башына берне гантель белән тартты да, теге гөрселдәп алды. Ну, и теге Ринат костюмын алды да балконнан чыгып китте. Ну, калганын үзегез беләсез инде. Аннан соң шул озак та үтмәде, козеллар килеп җитте. Но бу пенсионный реформаны уйлап чыгардылар чыгаруын. Миңа завод директорына әйбәт булды инде. Минем ручкадан артык нәрсә күтәргәнем юк. Әле ручка күтәрерлек көч бар. Менә бит заводта эшчеләр картаеп беттеләр. Кайсы аксак, кайсы туксак. Анда бит кувалда күтәреп эшләргә кирәк. Әле ул гынамы соң, менә бу чир башлангач, яртысын карантинга озаттык. Бер-ике штук калдылар монда. Алар да инде бер аяклары белән өйдә. Карантинда. Әле бер көнне беләсең нәрсә булды? Минем приемныйда. Карап киттегез әле. Табрез! Нәрсә? Син дә мондамыни? Каян күрдең? Исеңнән таныдым. Мәч исе килә синнән. Әйдә, әйдә, хәзер үзеңне дә сөтеңнән куе смәтән ясый Алла бирсә. Ник чакырткан? Кем белгән ул козелны? Берәрсе кереп әләкләгәндер әле, мин әйтәм. Әләкчеләр бик күп бит хәзер, кешегә ышанып булмай. Остуча әйтергә генә торалар. Нихәл, Гали Галиевич? Җибәр әле. Җибәр кулны. Хорошо, кысласыман кыса да куя кулны, а? Чакырттыңмы, Гали Галиевич? Конечно, чакырттым. Сорап торган алайса. Чакырттым, Гали Галиевич. Синең кебекләрне чакыртырга кирәк. Конечно, чакырттым. Чакырттым, конечно. Ә ник чакырттым әле мин аны? Тәбрис. Нәрсә? Бу хайванны ник чакырдым әле мин? Эшләми, жалкау, сөтен бирмәскә. А! Ну, конечно, чакырттым. Нәрсә, Кирам? Кырасыңмы? Соң, Гали Галиевич, үзегез беләсез бит, 42 ел буе кырам. Кыра инде, исеме Кирам булгач, нишләсен? Син, Кирам, мине күргән саен ул 42 елың белән чайкама. Соңгы вакытта начар эшлисең, озак эшлисең. Гали Галиевич, менә кул калтырыймы? Ә, күз күрми минем. Ә, точно, станок иске. Вот шуңа. Ничек станок иске? Мин сезгә Япониядән программный обеспечение белән өр-яңа станок алып кайттым. Әллә эшләмим ул? Гали Галиевич, ал станокның телевизоры футбол күрсәтми. Ниндидер саннар чыганда, саннар. Мин аның телевизорын сүтеп алдым да чыгарып бәрдем чүплеккә. Нинди футбол? Ул сиңа телевизор түгел, компьютер ул. Әйтәм бит, әйтәм. Значит, станок эшләми инде. Соңгы вакытта кырган детальләрең подряд брак, понимаешь? Бракодел. Ничек брак? Мин 42 ел буе кырам. Мине бер кайчан брак җибәргәнем булмады. Ике кружка карбалан, тиз генә. Тынычлан, тынычлан, тынычлан. Әзрәк припадкасы килә бит инде, тынычлан. Тынычлан. Минем сүздә дә дөреслек бар. Мин сиңа соңгы вакытта ике деталь биргән идем кырыга. Исеңдәме? Исемдә. Аның берсе хөрмәтле Бари Баричның вертолетына, берсе үземнең спецаппаратка. Самогон аппаратынамы, Гали Галиевич? Акырма инде, бөтен кешегә акырасың әнә. А, әле болар сөт кенә эчми икән. Бари Баричка запчастен итеп бирдек. Бүтән шалтыратмады. Күрәсең, туры килгәндер инде вертолетына. Но бит миңа ясаган деталең спецаппаратка менә ул. Брак! Карана! Хәзер карыйм, Гали Галиевич. Алып кайттым мин синең деталеңне. Самогон аппаратына борып куйдым, урнашты ул урнашуын. Розеткага тыктым, самогон аппаратым эшли дә башлады, очып та китте бүлмә буйлап. Очып йөри, понимаешь, люстраларны бәреп бетерде. Хатын белән куабыз тегене, тотып булмый. Мылтык белән генә атып төшердем, 1 грамм самогон бирмәде. Оча инде. Вертолет запчастен самогон аппаратына куйгач. Бутагансың. Надан! Кадерле дуслар, безнең тапшыру азагына якынлашты. Кем генә булып эшләсәгез дә, эшегезне яратып эшкә барыгыз. Күп итеп зарплат төяп, акча төяп кайтыгыз. Һәм инде юмор хисен югалтмыйча, көлеп яшәгез. Сау булыгыз.